Бу района Иске Тинчәли авылына 350 яшь әлеге юбилейлы датаны авыл халкы зурлап бәйрәм итте. Шулай ук бу көнне күренекле авылдашлары Кыям Абрамовка багышланган китапны да тәкъдим иттеләр. Очрашу, сагыну хисләре белән тулы бәйрәмнең иң матур мизгелләре алдагы язмада. Авыл кырыендагы аланда халык умарта күче кебек бәйрәм барысында җыйган. 70-нче елларда Иске Тинчәли авылына килеп, гомерен шушы авылда медицина тармагында эшләүгә багышлаган Гүзәлия Хәбибуллина мондый очрашуларны зур түземсезлек белән көтә. Дөньялар тыныч булсын, авырулар булмасын, исән-сау булыйк, балалар хәсрәте, анаклар хәсрәте күрмик. Без бик шатланып килдек бу бәйрәмдә. Бәйрәм кунагы Алмаз Хәмсин дә Иске Тинчәли халкының шатлыгын уртаклашты. Буда менә шушы Иске Тинчәлидә шундый зур вакыйга 350 еллык авыл тарихы. Бу гениальный әйбер, дахи бер күренеш бу. Шараның инициаторы әлеге авылда туып үскән Рәүф Ибрахимов 350 еллык юбилей авыл өчен зур әһәмияткә ия дип саный. Мен беләдерем дә авыл безнең күптәнгә. Но не диветерәк керек интернетта миңа шундый мәгълүмат туры килде интернетта. Карасам 1670-нче 350 как раз туры килә инде. Авыл җирлеге башлыгы Глия Шакирова бәйрәмнең инициаторына, оештыруга зур өлеш кертүче иганәчеләргә, һәр катнашучыга рәхмәтен җиткерде. Бүгенге бәйрәмне менә без Рәүф абый кайткан иде, Иске Тинчәленең 350 еллыгын Глия үткәреп булмас микән дип. Була Рәүф абый булдырабыз дидем. Һәм аның белән берлектә менә шушы халыкны без менә шушы матур алаңга җыйдык. Биредә шулай ук Марс Адиев җитәкчелегендә нәшер ителгән Кыям Абрамов эшчедән Совнарком рәисенә кадәр дип исемләнгән китапны тәкъдим иттеләр. Шушы авылда туып үскән гыйбрәтле язмышлы шәхесне искә алуда, шулай ук китапны язуга өлеш керткән аныгы Рафык Стрельцов, аның улы Булат һәм башкалар катнашты. Күп котлаулар яңгырады. Район үзешчәннәре күркәм бәйрәмне үзләренең матур чыгышлары белән бизәделәр. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.